Ошы көндәрдә Бикбулат авылы вәкилләре Хайбулла районының Әбүбәкир авылында кунакта булып кайттылар. Әйтергә кәрәк, был ике авыл да республика киңлегендә узгарылган Айык авыл бәйгеһенең финалистлары. Улар «Зур авылдар» номинациясында катнаша. Очрашу мәлендә Әбүбәкир авылы халкы Күгәрсен районы кунактарын авылның булмышы, тарихы һәм истәлекле урындары менән таныштырды. Ниләр үткәреп йөрү, ул теге приз артынан гына калу түгел хәзерге заманда. Хәзерге заманда именно авыл халкы, йоклаган авыл халкын күтәрү, бердәмләштерү бит инде шул. Оның беренче очередь шул нидә тора бит инде. Теге ни була хәзерге халыкты күтәреп бердәмләштерү нидә инде. Безнең шул программалар инде. Шайтып Алла бирһә, шайтып нисе әйтәм. Халыкты күтәреп алып, Алла Тәгаланың кушканнарын үтәп, Алла бирһә киләсәктә авылдарыбызга яшьләрне кайтарып алып, демографияны үзгәртеп яшәргә насип булсын инде. Дуслык күперенә нигез һалынган көндө түңәрәк өстәл, кызыклы очрашулар, фәһемле һөйләшүләр, йырлы моңлы кисә узгарылды. Шулай ук тарихи сәфәр барышында Әбүбәкир авылы эргәһендәге Утарбай тауы битендә урынлашкан 1812 елгы Ватан һугышында катнашкан яугир Хайбуллалар истәлегенә куелган стелланы барып күрде Бикбулаттар. Ике район авылдар арасында киләсәктә лә дуслык ептәрен ныгытырга һүз куешты мәртәбәле сарала катнашучылар.